Авыл уңганнары бер йодрыкка тупланып, мәдәният йортында махсус кием тегү белән мәшгуль. Мәдәният йорты ишеген ачу белән рәхәт итеп зеңгелдәгән тегү машинасы тавышы яңгырый. Илмира Әюпова, Фәйрүзә Зәкиева, Нәсимә Әюпова, Рисала Әгъзамованың киңәшләшә-киңәшләшә кием тегеп утырган вакытына туры килдек. Кич белән көн вакыт булгачтын шушында килеп, яшьләр дә монда кушылдылар. Шушы мешковина ул рулонны мешковинае, рулоннан кисеп, аннары соң менә шушыларны әйбәтләп менә шушындый хәлгә җиткереп сүттек. Менә шушылай уртадан менә бу әйберсе калып, менә шушыларны яңадан безнең менә шушы челтәрләргә беркетеп тектеләр. Ленталарга тегеп чыктык та, астында менә моның челтәр, шуны челтәрләрне гә беркетеп чыгылды. Һәм шушыннан соң менә шушындый күлмәк, бысы күлмәк, бында ыштан шундый барлыкка килде. Болар инде дроннан саклый диләр инде. Аллаһкаем инде сакласын, аларга ярдәм итсен инде менә бу киемнәр дибез инде без. Тәҗрибә уртаклашу максатыннан Азнакай районының Тымытык авылына барып, костюм тегәргә өйрәнеп кайткан апаларыбызның хәзер кулы кулга йокмый. Бүген менә тагын бер костюмның эшен төгәлләделәр. Костюмнар тегү өчен кирәкле чимал, җепләрне, керешләрен алырга Фәрит хәзрәт Гыйзетдинов гаиләсе белән ярдәм иткән. Киндер рулонын алырга волонтерлар булышкан. 100 метрлы бер рулон 5 маскировка костюмы тегәргә җиткән. Дөньяларыбыз тыныч булып, егетләребезгә шушы безнең теккән костюмнарыбызның файдасы тиеп, исән-имин туган якларына әйләнеп кайтсыннар иде. Ә менә шушы костюмнар теккәндә һәрбер үзләренең җылысын куеп, һәрбер өлкән апама, һәрбер укучыларга монда килеп үзләренең вакытларын табып, монда килеп эшләгән һәрбер кешегә зур рәхмәтемне җиткерәмен. Инде Раббым Аллаһ аларга шушы авыр хезмәтләрендә дип әйтим инде, сугыш дисәң дөрес булмас. Раббым исән сау, җәмгыятькә файдалы кешеләр булып, менә шушында кайтып, үз балаларын үзләре карап, үстереп, илебезгә файдалы эшләр эшли торган ир егетләр булып кайтуларын телим. Ил көннәребез иминләнсен. Я Раббым Аллаһ. Муханлылар бүгенге көнгә кадәр киндердән 5 костюм, ак тукымадан ак махсус кием текте. Кирәкле материаллар, челтәрләр белән авыл халкы ярдәм иткән. Авылның мәчеткә йөрүче апа-абыйлары үзләре дә токмач кисеп, сохарилар киптереп җибәргән булганнар. Муханлыларның игелекле эшләре алга таба да дәвамлы булыр кебек. Тынгысыз җанлы, олы йөрәкле апаларның кул хезмәте аркасында батыр егетләребезнең күбесе һаман да исән әле. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.